Минем әнинең яраткан командасы Мәяк. Кеттік, достар. 24 апрель. МЦ Акбарс. Финал. Сәхнәдә минем әнинең яраткан командасы. Bu bit kukey, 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 bu bit kuliş, bu bit kuliş, bu bit kuliş, bu bit kuliş, bu bit kukey, bu bit kuliş. Христос воскрес, kukey! Kukey başlar! Min anlamadım, siz нәрсә эшлисез? Соң Илгиз, татарларды бәйрәм белән котлыйбыз. Нинди татарларны? Крашын. Егетләр, бу финал. Монда мәзәкләр кирәк. Бар мәзәк. Дуслар, һәр егет үз күңелендә Sub-Zero. Күз алдыгызга китерегез, егет үз кызының исемен бутаган. Менә Sub-Zero! Мин аңламадым. Кайда сезнең чемпионский настрой? Бездә бик агрессив настрой. Яра җитә инде, китәң. Ассистент! Бу нәрсә? Бу кампи, бу тизби, Казан стайл, татар тим. Шуннан Без аларны умырабыз. Ради, каралы, бу кызның егете бармы? Не сейчас. Нәрсә, Илгиз? Син безнең беләнме? Әлбәттә. Сәхнәдә минем әнинең яраткан командасы. Киттек, дуслар! Хәерле кич, Акбарс! Башлап җибәрәбез. Күз алдыгызга китерегез, Мишәр роддом янында. Хатын! Eu, Кем? Икәү. Берсен калдыр. Егет үз кызын әти-әнисе белән таныштыра. Әти, әни таныш бул, бу минем йөргән кызым Ландыш. Улым, син шундый матур, озын, нәрсәгә сиңа тәбәнәк кыз? Әти, әни, анда плюслары бар. Эй, улым, миңа шагасың да инде. Дуслар, карап китик. Әгәр Ной татар булса, нәрсә булыр димикән? Әйтем юк. Абизан син утыр. Ә сиңа юк. Күз алдыгызга китерегез, мөселман мәчесе. Мәүләр! Илфат, кыс. Мәүләр! Илфат, кыс. Мәүләр! Илфат, бу бит вискас аша. Мәүләр! Бу бит халал вискас аша инде. Аллага шөкер, халал вискасы мәүләр! Шибеннәр арасында да урыслар бар. О, тирес! Эй, навоз! Ике дус очрашуы. Дустым, мин сөйләштем, безне ике кыз кунакта көтә. Хәзер әнидән генә сорыйм. Айда. Кая җыендың тагын? Бер кая да бармыйсың, өйдә генә утыр. Тәк, улым. Бүген минсез
Подкаблучник. Ну, фигли мандай. Доктор Айболит өзінің ішінде. Алло? Есәмісіз? Нешеге орта? Ну, активированный уголь ошада, жатыңды, ну. Давай, не за что, братуха, давай. Алло? Кім қиыны? Бәрен қиыны? Ну, ярар, мне теге бір мазь ал да енді сүрт. Давай, давай, пока-пока. Алло. Мен іштем отырым. Яра, оқырма енді сөз іштедім. Қайтам енді қазір оқырмадым. Hürmetli dostlar, sizning бойы, сезон бойы sizning үшін шығыш жасады. Ислам Гараева Гульсу Фаизовна. Хайруллина Фердания Талгатовна. Гениатуллина Разалия Харисовна. Илалова Гузель Яқуб қызы. Гадаулина Дильбер Ринат қызы. Фаляхова Фаузия Ахмадовна. И Ханова Федосия Георгиевна. Теге шығыш башында менің турында шутка болды. Ey, молодец. Минем әненің яратқан командасы, рахмет достlar. Yazgı şəşəgim, rəhmət sina, şeygə kubəlləgim, rəhmət sina, qızgı sonu.